Хәерле көн! Математикада төрле мәсьәләләрдә кайбер мәгълүматны график рәвештә күрсәтергә уңайлы. Бүген без андый мәсьәләләрне шишәргә һәм графларның монда нинди кагылышы булганын белергә тырышырбыз. Дәресебезнең темасы граф. Башлыйбыз. Графиклар белән җиңел эш итәр өчен математикада махсус графлар теориясе бүлеге бар. Узак сузып тормыйча, мисалда карап китик. Әйтик дә, безгә 3 кеше бирелгән. Алсу, Алия һәм Юсуф. Алсу белән Алияның дус булуы билгеле. Ә менә Юсуф кызлар белән аралашмый. Барлыкка килгән рәсем граф дип атала. Граф ул кисемтәләр белән тоташтырылган берничә нокта күплеге. Графлар төрле була ала, ләкин гадәттә алар объектларның үзара ниндидер мөнәсәбәттә булуын яки булмавын сурәтлиләр. Мәсәлән, паркның схемасын граф ярдәмендә күрсәтик. Графыбызда кисемтәләр парк юлларын, ә нокталар куелган эскәмияләрнең сурәтләсен. Нокталарны графның түбәләре дип атыйлар, ә кисемтәләр графның кубыргалары дип атала. Бер түбәдән чыккан кубыргалар саны бу түбәнең дәрәҗәсе дип атала. Мәсәлән, әлеге түбәдән барлыгы 3 кубырга чыга. Димәк, аның дәрәҗәсе 3 була. Бу ноктаныкы шулай ук дәрәҗәсе 3 була. Чыккан кубыргаларның санын санап, калган түбәләрнең дә дәрәҗәләрен билгелик. Ә хәзер инде берничә кагыйдәне карап китик. Беренче кагыйдә. Графтагы кубыргалар саны графның түбәләре дәрәҗәләренең суммасыннан 2 тапкыр кечерәк. Ник дисәгез, кабат графка кайтык. Әлеге кабырга 2 ноктаны тоташтыра. Димәк, ул бу ноктада да санала. Түбәләрнең дәрәҗәләрен кушканда, әлеге кабырга 2 тапкыр саналачак. Калганнары да шулай ук. Әлеге графтагы түбәләренең дәрәҗәләренең суммасын саныйк. Ә графның кабыргаларының саны 6. Димәк, 12-не 2-гә бүлгәч, безнең 6 килеп чыга. Икенче кагыйдә. Граф түбәләре дәрәҗәләренең суммасы җеп сан. Әлеге кагыйдә алдагысыннан килеп чыга. Графта кубыргалар саны бөтен сан, ул такта җептә булырга мөмкин. 2 очракта да 2-гә тапкырласак, барыбер җеп сан килеп чыгачак. Яңа графлар мисалында карап китик. Мәсәлән, әлеге графта кубыргалар саны җеп булачак. Аларның саны 4-кә тигез. Түбәләренең дәрәҗәләрен кушсак та, кубыргалар санын 2-гә тапкырласак та, барыбер җеп сан килеп чыгачак. Киләсе графта кубыргалар саны 90 булсын. Мәсәлән, әлеге графта 3 кубырга. Кубыргалар санын 2-гә тапкырласак та, түбәләренең дәрәҗәләренең суммасын тапсак та, барыбер шулай ук җеп сан килеп чыгачак. Һәм инде 3-нче кагыйдә. Ток дәрәҗәле түбәләрнең саны җеп сан. Мәсәлән, әйтик дә графта n хәтле җеп дәрәҗәле түбәләр һәм k хәтле ток дәрәҗәле түбәләр бар. Җеп дәрәҗәләренең суммасы һәр вакыт җеп сан булачак. Җеп санга 90-ны кушсаң, 90 килеп чыгачак. Икенче кагыйдә буенча дәрәҗәләрнең суммасы җеп сан булырга тиеш. Димәк, k саны да җеп сан булачак. Ә хәзер материалны ныгыту өчен берничә мәсьәлә шишеп карарга тәкъдим итәм. Беренче мәсьәлә. Ирек, Ришат, Зөлфәт, Айрат һәм Марат бергәләп спортзалга җыенганнар. Малайлар башка икесе белән генә таныш булып чыккан. Айрат кем белән таныш? Шишелешнең бер вариантын күрсәтегез.
Барлыгы безнең 5 малай. Әлеге мәсьәләнең шешелешләре күп булырга мөмкин, ләкин безгә бер вариантын күрсәтүдә җитә. Мәсәлән, Марат Ирек һәм Зөлфәт белән, Ришат Ирек һәм Айрат белән, Айрат Зөлфәт һәм Ришат белән таныш булсын. Димәк, безнең Айрат Зөлфәт һәм Ришат белән таныш. Башка граф ясасак, җавап башкача да чыгарга мөмкин. Мәсәлән, Ирек Зөлфәт белән таныш. Зөлфәт Ришат белән, Марат Айрат белән таныш. Шулай ук Маратның Ришат белән, Ирекнең Айрат белән таныш булуы билгеле. Әлеге граф буенча без Айратның Марат һәм Ирек белән таныш булуын белә алабыз. Икенче мәсьәлә. Кызлар чиратлашып сорауларга җавап бирәләр. Беренче булып Ләйсән башласа, өченче булып сорауларга кем җавап бирер? Граф буенча җавабыгызны бирегез. Әлеге граф буенча беренче булып Ләйсән җавап бирсә, икенче булып Айгөл, аннары соң Лилия һәм Әминә җавап бирәчәкләр. Димәк, өченче булып Лилия җавап биргән. Җавап Лилия. Бүген без сезнең белән граф темасы белән таныштык. Киләчәктә әлеге тема сезгә математикада булышыр дип ышанып калам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.